Аларның иң төп максаты Мәскәүдә татар телен, татар милләтен, татар кешеләрен аралаштырып, берләштереп эш алып бару. Татар телен саклап, киләчәк буыннарга да тапшыру. Бездә кунакта Мәскәүнең татар штабы җитәкчесе, шул ук исәптән Мәскәүнең милли конгресс җитәкчесе, хөрмәтле Рөстәм әфәнде Ямалиев. Нинди җилләр ташлады Мәскәү татарын Казанга дип башлый әле. Бу эшлекле сәфәрме бу? Без хәзер күп җырибез. Без күбрәк мәктәпләргә җырибыз. Менә без елга 40-50 мәктәпкә кирип, балалар белән сөйләшеп, укытучылар белән уртак фикер сөйләшеп, менә яшь әти-әниләр белән сөйләшеп. Менә мин кичә булдым мәктәп Солнце, кичә булдым 15-нче гимназиядә. Бик яхшы фикерләр, яхшы шундый бик ике мәктәптә бик яхшы, миңа бик шады инде менә. Хәзерки менә Мәскәүгә барабыз, тагын менә шул мәктәпләргә шундый эш без бик дәвам итәбез. Инде мәктәпләр белән. Һәм шулай ук әле сез бит шушы авыллар җыенында да катнаштыгыз. Авыллар җыенында катнаштык, ул бик кызык бу җылы булдык. Менә без Чувашиягә бардык. Шунда 5 авыл, шул 5 авылның кешесе саны орта. Бөтен яшьләр шунда кала. Бик милли авыллар алар. Шунар менә Батыр районнары турында сүз бара. Шул да Чувашның и шул анда бик без тоже шатланып, куанып алар өчен инде. Шулай иттереп, значит, без киттек тә, икенче көндә безнең Рустам Нургалиевич белән чураш булды. Ул да менә әйткәнчә, менә шундый чаралар инде менә безгә ул ничектер шундый хис, нур, рух кертәләр инде менә. Кеше яшьләр авылда кала, эшләй. Минем бер иптәш малай, шу Батыр районында яшәп ята. Мен әйтәм, нигә шәһәргә килмисең? Бу бөтен мөмкинлеге бар. Мин ди шәһәргә килсәм ди, минем күп мөвит югалам, ә үзебездә Батырда минем кебек егетләр сирәк, мин монда бердән-бер булып калам, тегендә меңнәр арасында булганча дигән иде. Бәлки шулда үз исәбен кертәдер монда. Беләсезме, Рөстәм әфәнде, сезнең белән эфирга кадәр сөйләшеп утырдык, концертлар турында. Чөнки без сезнең белән концертларда очрашып торган идек, юк. Мәскәүдә татарлар концертларга йөри, зур Кремль залларын тутыра. Һәм менә шуннан чыгып сорау, соңгы вакытта бу тенденция үзгәрдеме? Татарлар концертка йөрү, җыю аларны авырлаштымы? Ну, сез менә безнең татарлар Мәскәүдә Казаннан гына түгел. Безнең бит күпсе татарлар Ульяновск, Пенза, Мордовия, Нижгар, менә шундый татарлар, мишәр татарлар әйтәбез шулай инде. Алар концертны бик яраталар, алар концертка бик җөриләр. Сагынып торалар. Ипи кебек алар. Да, я. Менә Тимаев килде 2 көн, 2шәр концерт, тулык зал инде менә. Менә Ришат Фәхретдин килде менә. Значит, безнең пандемия булды бит. Пандемия булганда әзрәк концертлар, җыелар, ниләр үзегез беләсез. Хәзер пандемия беткәч инде безнең татарлар бик концертны яраталар, яратып җыйлар, күбрәк булсын ул театрны да менә. Безнең театрны бик ярата Мәскәүдә, безнең татар кешеләр инде. Казан татарлары бик театрны ярата. Шуңар без менә гел театрларны көтеп калабыз инде. Димәк, кимемәде алайсаймы? Менә бу халык җыю, халык килү кимемәде. Кимемәде без нинди генә театр килсә дә, Камалы, Тимчурина, башкорт театрлары без аларны гел үзебезгә чакырып инде, алар белән чәй ичеп, иң яхшы матур сөйләй торган татарча ул Камал театр артистлары инде, без аларны бик көтеп калабыз. Тагын нинди чараларда очраша Мәскәү татарлары? Ну, менә безнең соңгы проектлар, аңар менә 2 ел ярым гына әле, яшьләр якшәмбесе. Без һәр якшәмбе җыябыз инде менә кешене, 100-120 кеше. Безнең ул группа хәзер инде менә теге атнада 1000 булды. Менә шул яшьләр якшәмбе, 1нче курс, 2нче курс. Менә шундый яшьләрне җыеп без 1нче курска килгән кеше сразу же менә аралашып, күп татар арасында дуслар җыеп инде, шулай итеп менә шул бик удачный проект булды бу. Менә хәзер инде хәзер бит менә ураза башлана инде. Менә шуңар без алар белән инде 1 ай атна сайын хәзер сөйләшәбез, хәзрәтләрне чакырып. Менә ул ураза нәрсә ул мәгәнә нинди? Нинди фикер белән, нинди хисләр белән, нинди уйлар белән алар уразаны каршы алып инде уразага керергә тиешләр.
Oşap işe turib qaradыңızmı bir yarta kun onlarni әзерләр үшін? Olarını mı? Әзерлек бит әле ул якында. Менә без бу теманы алар белән дә сөйләшәбез. Менә хәзер үк бер айлык уже әзрәк ошауларны киметеп, ну ошауда бит ни түгел. Главное бит ничек нимәгәнә, нинди хисләр, менә шуңар без аларга шундый мөрәҗәгать ясап инде, аларны инде менә шулай сөйләшеп, менә минемчә менә бу безнең сөйләшүләрнең файдасы бик зур. Да, менә аның менә мәгәнә дә зур. Алар икенче күзләр, икенче уйлар белән бездән инде хәзрәтләр белән безнең белән аралашкач китәләр инде. Күп кеше беренче тапкыр намаз үткәрәбез. Күп бер кеше бит беренче тапкыр ураза үткәрә инде дә. Шуңар инде менә шуларга шундый менә сөйләшүләр минемчә бик кирәк буларга. Чынлап та яшьләр шушы дини йолаларның инде асылын аңларга тиеш. Һәм Казанда белгәнебезчә сез бүген әле тагын ифтарда катнашырга ниятләп торасыз. Бүген дә без монда беренче ифтарны быел инде без Казанда башлап, бүген төннә китеп инде беренче ифтар безнең Казанда булачак бүген. Алла берсә. Соңгы сорау сабылашы алдыннан, чөнки сезнең белән дәшүебезнең сәбәбе шунда иде. Халык санын алу нәтиҗәләре билгеле булды бит инде. Мәскәүдә ниндирәк вазгыять татарлар саны буенча? Бармы саннар? Саннар ул бар инде. Менә безнең бу ел башланды. Biz нәрсә әйтәбез инде, теге суык душ дибез, боксерлар теге нокаут диләр дә, без аны бик нык кайгырдык, бик нык аптырап калдык. Ну хәзер инде менә 3 ай үтте, без инде хәзер җиннәрне сызганып, ныгыттырып эшләй башладык. Уже 10 елдан соң киләсе шутлауга инде без әзерләнә башладык. Безнең уйлаганча бу шутлау бик дөрес санамаганнар, безнең татарлар кимемәгән, безнең татарлар бар ул, менә шул теге 600 югалткан безнең татар, алар бар, без аларны югалтмадык дип, шулай иттереп без уйлыйбыз да, бу эшне без бик нык хәзер карап дәвам итәбез. Бик сыйфатлы булды дип саныйбыз әңгәмәне. Без зур рәхмәтләр әйтеп, шунда саулашырбыз. Зур рәхмәт, сәламәтлек сезгә, яхшы уңышлар.